Әгъузу биллахи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллахир рахманир рахим. Ва салату ва саламу аля набийина Мухаммадин ва аля сахбиһи аҗмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Намаз укуның фазиләте дигән, намаз укуның өстенлеге. Гарәп телендә намазга ас-салату дип әйтә, әйтәләр. Менә арабча э, это нәрсә ул ураза ничек була? Өйрәнгән Саум була. Сом була ул тыелу дип атала. А намаз ас-салату дип атала арабча инде. Асылда бу сүз дога дигән мәгънәне аныта дигән. Ягъни ас-салату дога. Ә дога нәрсә ул? Аллаһтан сорау була. Намаз үз эчендә Аллаһ Тәгаләгә дога кылуны, ялваруны алганга күрә дә ас-салату дип аталган. Менә намаз ул эченә Аллаһ Тәгаләгә дога кылу, ялваруны. Без намазда Аллаһ Тәгаләдән дога сорыйбыз һәм Аллаһка ялварабыз намазда. Дини термин буларак галимнар намазга шундый аңлатма бирәләр. Намаз ул Аллаһу Акбар дигән сүз белән башланып, менә без бит Аллаһу Акбар дип башлыйбыз. Аллаһу Акбар. Сәлам белән тәмамланган билгеле бер сүзләр әйтеп һәм хәрәкәтләр эшләп Аллаһка гыйбадәт кылу. Ягъни намазга керештек, Аллаһу Акбар дип укыйбыз. Сәлам белән намаз бетә. И шушы намазга кереп без әйтәбез Аллаһу Акбар, Аллаһу Акбар ул тахрим э, такбир дип атала. Тахрим такбир, ягъни Аллаһу Акбар белән без намаз эченә кереп, безгә уже харам була башка эшләр. Ярамый дигән сүз. Уже башка кешеләр белән сөйләшергә ярамый, уже телефон белән сөйләшергә ярамый, йөрергә ярамый, ашарга ярамый. Вообще бер нәрсә ярамый, только намаз. Чөнки без намаз эченә кергәч, без сөйләшәбез үз Аллаһ белән. Аллаһ белән. Шуның өчен бер нәрсә ярамый. Телефон кадәр шалтырый икән, аларга ярамый. Сәлам биргәнче. Кеше шакый, намаздан чыгара ярамый сәлам биргәнче. Син намаз эченә кердең, син Аллаһ белән сөйләшәсең. Но кай вакытта шундый случайлар булырга мөмкин, экстренный. Ул вакытта ярый. Мәсәлән, пожар була, чыкты икән берәр җирдә, Алла сакласын. Или бала белән берәр нинди авыр хәл булды икән дип әйтәбез шул вакытта. Ул вакытта чыкмыйча булдыра алмыйбыз инде. И тагын кайчан, кайсы очракта намаздан чыгарга була? Тахарат югалгач. Ул вакытта намаз уже не действительный. Без аннан чыгып китәбез. Яңа тахаратны яңартабыз инде, иншаллаһ. Намаз һиҗрәткә хәтле якынча ел ярым кала Исра һәм Миграҗ кичәсендә фарыз була. Һиҗрат дип атала. Нәрсә ул һиҗрат? Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында Мәккә шәһәреннән Мәдинәгә күчтеләр мусульманнар. Ни сәбәпле күчтеләр? Динне тотарга рухсат булмагач. Дин тотарга рухсат бирмәделәр аларга. Алар Мәккәдән Мәдинәгә күчтеләр. И монда моңар хәтле, до этого еще ел ярым дип килә инде, хиҗратка хәтле. Менә безнең мусульман календаре хиҗраттан башланды инде. И менә шушы календарьга башланганчы хәтле ел ярым кала фарыз булды намаз. Намаз хиҗрәткә хәтле якынча ел ярым кала Исра һәм Миграҗ кичәсендә фарыз була. Мисал Исра һәм Миграҗ кичәсе. Анда җимерелә теге нәрсә төшә инде. Кар төшә микән, нәрсә микән? Яра, менә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху дөньяда булганда Аллаһ Тәгалә аны Мәккәдән Мәдинә э, Мәккә Мәккәдән э, Иерусалимга күчерде. Аллаһ Тәгалә специально шундый бер теге махлюкны җибәрде, как э, хайван дип әйтәбезме аны, ул бурака дип атала. Күктәге яши торган инде. Бурака ул барк сүзеннән алынган яшен дигән сүз. Ягъни аның тизлеге яшен яшенләгән тизлеге белән аннан да тизрәк бәлки үтәдер. Шушы Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху шушы буракага атланып, в доли секунды Мәккәдән Иерусалимга моментом күчте. Доли секунды. Монда Мәккә белән Иерусалим 1000 километр тирәсе микән, истә түгел. Менә моментом инде доли секунды. И анда Иерусалимда Аль-Акса дигән мәчет бар. И шунда бөтен пәйгамбәрләр җыелды. То есть алар уже үлгәннәр, но Аллаһ аларны җыйды шунда. Анда алар шушы Әл-Акса мәчетендә намаз укыдылар. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху имам итеп бастырдылар. И шуннан без беләбез, то, то что Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху иң зур пәйгамбәр булып санала. Дөньяда 124 мең пәйгамбәр һәм илче булды. Иң зурысы була Мухаммад пәйгамбәр алейхиссалату вассалам, иң зуры. Чөнки һәрбер пәйгамбәр үз халыкка килде, үз заманына килде. Ә Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху килде ахыргы заманга, независимости от национальности, бөтен кешегә ул халыкка, бөтен халыкка килде, бөтен халыкка, бөтен дөньяга килде ул. Э, ахыргы заманның пәйгамбәре булып санала Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху инде. Бүгенге көндә ул вафат инде, ул кабердә. Әмма без шуңар иңгән китабны укыйбыз, Коръән, шуңар иңгән ул Коръән була инде. Иң соңгы китап була ул Коръән инде. Ияндары шушы Иерусалимнан в доли секунды җиденче күккә шушы бурак аны күтәрде. Ул Җибраил белән Җибраил фәрештә белән бергә алар э, э, күккә очтылар. Җиденче күкне үткәндә анда самый соңгы анда лотоска хәтле килеп җиттеләр. Анда хәтле килеп җиткәч, Җибраил фәрештә уже әйтә, миңа дальше барырга уже рөхсәт юк диде. Ул калды инде. И Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху алейхи вәсәләм Аллаһ Тәгалә белән турыдан-туры сөйләште. И Мухаммад пәйгамбәр алейхиссалам сорадылар. Син Аллаһны күрдеңме соң ди? Ул әйтә, ничек мин аны күрәм ди, аннан шул хәтле көчле нур чыга ди. Аллаһ Тәгалә ул үзеннән э, теге пәрдә куйган. Пәрдә куймаган булса, бу дөньяда бөтен полностью бөтен нәрсә юкка чыгар. Аның энергиясеннән, аның теге көчле нурдан инде. Без бу дөньяда шушы күзләр белән Аллаһ Тәгаләне күрә алмыйбыз берничек тә. Без бит кояшка да карый алмыйбыз, ничек Аллаһны без күрә алабыз? Ә Аллаһ Тәгаләнең нуры кояштан зуррак, э, көчлерәк. И Аллаһ Тәгалә белән сөйләшкәч, Аллаһ Тәгалә аңар әйтте, бар, үзенең халыкка кайт ди, 50 намаз укысыннар ди. 50 намаз. 50 намаз укысак без, ярты сәгать саен намаз укыр идек. Без инде бу дөньяда авыр булыр иде яшәргә. Ул төшкәндә, алтынчы күктә ялышмасам, Муса пәйгамбәрне очрата. Муса пәйгамбәр әйтә, бар Аллаһтан сора, ди, ул 50 намаз күп була, ди. Күтәрә алмас, ди, синең халкың, ди. Ул менеп кире Аллаһ Тәгаләдән сорый, ул аны киметә. Истә түгел, ул ничек киметә, яртылаш киметәме? Берничә мәртәбә шулай менә. Берничә мәртәбә Муса әйтә, бар, тагын сора, бар, тагын сора, ди. Ул сорап, менә, менә төшә шулай инде. И бишкә хәтле кала инде. Аннары Муса әйтә, биш тә күп ди, бар Аллаһтан сора ди, киметсен дип. И Мухаммад пәйгамбәр алейхиссалам әйтә, мин Аллаһтан сорарга ялам инде ди. И биш вакыт намаз кала, шушы биш вакыт намаз 50 намазга тиң була. И менә бу намаз, карагыз, Аллаһ Тәгалә кая әмер итте күктә? Җирдә түгел. Аңар җирдә дә әмер итә алыр иде Аллаһ Тәгалә. И бер хазра шундый мисал китерә. Әгәр дә, мәсәлән, президент дип әйтәбез. Индеме? Патша, президент. Бер инде бик важный хәбәр әйтәсе килә икән, берәр кешегә бик важный. Ул аны Кремльгә чакыра. И шунда әйтә. Бу күрсәтә, что, что бу важный хәбәр икән. Берәр нинди посредник аркылы әйтми. Монда да посредник аркылы әйтмәде, Җибраил аркылы, ә әйтте напрямую турыдан күтәреп Аллаһ Тәгалә үзенә инде. И анда әйтте намаз дип. Намаз ул үзеннән үзе ул нимәт. Бер яктан йөк, икенче яктан нимәт. Йөк ни өчен йөк? Коръәндә Аллаһ та үзе шулай дип әйтә. Коръәндә Аллаһ та шулай дип әйтә, намаз ул йөк дие, иллә дә мәгәр кем намазын хушук белән укый ди. Нәрсә ул хушух? Теге намазның эчтәлеге бар. Намазның тышкы кыяфәте бар. Тышкы кыяфәте бар инде ул менә без басабыз, Коръән укыйбыз, анда Аль-Фатиха укыйбыз, бөгеләбез, сәҗдә кылабыз, бу тышкы кыяфәте. Бар намазның эчтәлеге. Эчтәлеге ул э, без теге уй белән, фикер белән, үзебезнең уй белән намазны бирелеп укыйбыз инде. Мы должны ощущать, то есть урысча әйтмешли, Аллаһ каршында без бастык, без Аллаһ белән сөйләшәбез. А чтоб моны хушук белән укыр өчен кирәк мәгънәсенә төшенеп укырга. Субханaka ва бихамдик ва табарак исмук ва та'ала җаддука Ва ла илаха гайрук. Переводны беләсезме? Миңа кулны күтәрегез, ничә кеше переводны белә? Ә нәрсә без укыйбыз алайса? Кем белән сөйләшәбез без? Субханәкә дип әйтәбез. Без Аллаһ Тәгаләне бөтен кимчелектән пакълыйбыз. Син бөтен кимчелектән пак дип әйтәбез. Ва бихамдика сиңа мактау. Без Аллаһны мактыйбыз, без Аллаһ Тәгаләне кимчелектән пакълыйбыз. Ва тәбәрәкә исмука. Синең исемең бәрәкәтле дип әйтәбез. Бәрәкәтле тәбәрәкә, бәрәкәт сүзеннән алынган инде. Ва тәгалә җәддука. Синең дәрәҗәң биек дип әйтәбез. Ва ла илаһа гайрук, синнән башка илаһ юк. Менә без шуның белән Аллаһ каршында бастып, э, Аллаһны мактыйбыз. Подготовительный килә монда. Подготовка. Догага подготовка килә. Аннары бисмиллахи рахмани рахим, Аллаһ исеме белән башлыйм, шәфкатьле һәм рәхимле. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, бөтен мактау Аллаһка, галәмнәрнең Раббысына. И тут мысленно без представлять итәбез Аллаһ Тәгалә. Галәм. Ул өстә. Ул аның Раббысы. Ар-Рахман, Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, Ар-Рахман Рахим, Аллаһ Тәгаләнең исем сыйфаты бар. Шушында исем сыйфаты ике исем сыйфаты инде. Ар-Рахман шәфкатьле, Ар-Рахим рәхимле. Менә Аллаһ Тәгалә рәхимлеләрнең рәхимлеләсе лесе булып санала инде. Аллаһ Тәгаләнең шәфкатьлелеге бөтен кешегә. Кәфирме ул, иманлымы ул, хоть кем булсын. Аллаһ Тәгаләнең кояшы, нуры бөтен кешегәчә ул иман китердеме или китермәдеме, бөтен кешегә Аллаһ Тәгаләнең шәфкатьлелеге. Кояшның җылысы бөтен кешегәчә, Аллаһ Тәгаләнең кислороды бөтен кешегә килә. Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә тән бирде, хоть независимо иманлымы сез, имансызмы син, барыбер. Но рәхимлелеге Аллаһ Тәгаләнең только иманлы кешегә генә. Бу дөньяда аны туры юлга бастыра, теге дөньяда аңар җәннәтне бирә. Теге дөньяда ул имансыз кешегә җәннәтне бирми, рәхимле булмый. Мәлик яумиддин, кыямәт көне патшасы. Монда инде без мысленно представлять итәбез кыямәт көне. Аллаһ Тәгалә безне кыямәт көндә чыгара, кабердән чыгабыз, Аллаһ каршына басабыз, анда җавап бирәбез инде. Ияка набуду ва ияка nasta'in. Сиңа гына без табынабыз, синнән генә без ярдәм сорыйбыз. Менә уже китте монда уже аннан соң дога. Моңар хәтле килде без подготовка. Без Аллаһ Тәгаләне мактыйбыз, тасбихлар әйтәбез. И моннан соң сорыйбыз инде. Ә теге бу дөньяда теге патшаны мактап мактаган кебек инде. Яннарын патшадан сорыйбыз инде. Ә бу патшаларның патшасы. Президентка эләгер өчен любой кеше анда эләгә алмый бит инде. Аңар эләгеп тә булмый. Просто просто гади кеше анда эләгә алмый әле. Теге хатлар язалар бит, имә хатлар анда барып җитәме, юкмы әле без белмибез. Монда а бу Аллаһ без посредников, пожалуйста, любое время. Любой кешене хар может любой җирдә принять итәргә. Ул бит кеше түгел. Аллаһ ул, аны бит кеше белән чагыштырып булмый. Кеше ул только может президент шул вакытта гына кемнәр принимать итәргә. Бөтен кешене, бөтен дәүләтне принимать итә алмый ул сразу. А Аллаһ Тәгалә бөтен кешене тут же может принять синең инде доганы. Но аның доганың җавабы күбрәк кайтара, кайчан үзе вакыты белән, төннең соңгы өченче өлешендә дип килә, хәдисләрдә килә. Сәҗдә вакытында самый якын вакыты Аллаһка без. Анда безгә безне Аллаһ Тәгалә кабул итә догаларыбызны. Но мәсәлән, алабыз патшаны дибеме, президент. Ул нәрсә эшли ала кеше безгә инде? Ну, күпмедер байлыкны бирә ала инде, байыта ала күпмедер кешене. Нинди дәрәҗәле урынга куя ала сине. Но бәхетне бирә алмый. Күңел тынычлыгы бирә алмый ул. Күңел тынычлыгы бирә Аллаһ, бәхетне бирә Аллаһ. Җәннәтне теге дөньяда патша бирә алмый. Ул үзе дә мохтаҗ була җәннәткә теге дөньяда. Кабергә керү белән кеше тигезләнә. Независимо, син ул патшамы, генералмы, или майормы, или син рядовоймы. Кабергә кердең, все уже син анда, синең бөтен патшалыгың бетә. Бетте все. Только аны өчен җавап бирәсе була әле. Только аны өчен җавап бирәсе була. Бер хәзрәт мисал китерә бит теге. Бер элекке элекке заманда яшәгән бер изге кеше шундый сүзләр әйткән икән. Теге бай кешегә без аптырыйбыз индеме? Бай кешенең анда ике йорты бар анда. булырга может, өч йорты булырга может, биш йорты булырга может. Но ул бит одновременно биш йортта яшәми бит инде ул. Бер йортта гына яши. Аннары аның 100 киеме булырга может, ул бит одновременно 100 киемне кими бит инде ул. Бер кием белән генә йөри бит инде. Шулай бит инде. И ул әйтә, то, что теге бай кеше ди, үзенең байлыгы белән теге соклана ди. Йортын карый ди, сокланып йөри ди. Рәхәт бит инде сокланып йөри. Но мин дә бит мискен ди, но мин ди. Ник мин дә бай, байның теге йортына яна, яна килеп, тоже соклана алам ди. Тоже соклана алам дип әйтә инде. Машина беләнме, или нәрсә беләнме. Ана ул ди, бай ди, аны өчен җавап бирәчәк ди, ә мин җавап бирмим ди аны өчен ди. Аллаһ Тәгалә каршында бит без җавап бирәбез. Һәрбер тиен өчен каян алдың, кая куйдың. Ә байның җаваплылыгы күбрәк аның. Но бай савабын да күбрәк эшли ала. Савабын да күбрәк эшли ала. Эшли, э, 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 теге Аллаһ аңар йөрәкне ачса, шушы изгелекне эшләргә. Мәсәлән, бер хәзрәт әйтмешли, без әйтәбез менә, миңа миллион сум акча килсә ди, менә уйлыйбыз бит әле. Мин 100 меңне Аллаһ юлына бирермен дип әйтәбез. Алейһиссалам рахмәт. Теге бер хәзрәт бар инде, аның э, ул әйткән, аның анасы шулай дип әйткән инде. Менә миллион сум булса, мин аны мәчет салыр идем дип әйткән иде. Или 100 меңне, мәсәлән, кемдер әйтә, 100 меңне өлешен чыгарыйм дип. Пока безнең кесәдә акча юк, шулай дип әйтәбез без аны. Ә кайчан безнең кесәгә керде икән, монда кешенең күңеле үзгәрә. Кешенең күңеле үзгәрә. Менә акча безгә стопка-стопка бирделәр, кесәгә тыктык. Менә ул вакытта уже чыгарасы килми. Кешенең нәфсе уйный башлый монда. Мин дә чыгарасы килми. Нишләп чыгарасы килсен инде аны Бер бер ашта тоже менә сөйләгән идем, теге анда Э, Баулы шәһәрендә эшләгәч, анда хәзрәт сөйләде инде. Бер хәзрәт сөйләде, бер хәзрәт анда бер авылга барган ашка инде. Ашка барган, анда бит Татнефть, анда байлар бар бит инде. Но шул авылда теге мәчет мискен дип әйтә, требуется ремонт. Салын, салын бетмәгән булсын, или нинди ремонт кирәк. И бер ашта Акча тарата башлалар бит инде анда. Кемдер 50 сум, кем 100 сум. Ә бер бай килде дә 1000 сум тарата. Монда, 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 монда 1000 сум. Видимо, акчасы күп. Мәсәлән, 20 кеше утырса, 20 мең була инде, или 30 кеше 30 мең була инде. Күрәсең, аңар 30 мең бирү ул күп булмагандыр инде. Чыгардылар э, тәлинкә инде мәчеткә дип, шаларга дип. Хоть берсе булсын яланда 1000 дип әйтәм ди, берсе дә юк ди. Ә бит этот э, хадис килә бит, э, аят килә. Бер изгелеккә ди, уннан алып 700 хәтта Аллаһ Тәгалә 700 мәртәбә күбрәк бирә безгә. Теге Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху вакытында Мәдинәдә булгач, анда Усман бин Гаффан дигән бер зур сахаба була инде. Ул андары мусульманнар җитәкчесе дә булып тора әле. Э, Усман бин Гаффан өченчесе була ул җитәкче инде. Өченче халиф. Усман бин Гаффан ул бик бай була. Аның товар ул сәүдәгәр була инде. 700 дия белән алып кайта товар. Аны перехватчиклар перехватывать итәләр сразу сәүдәгәрләр инде. Миңа сат, миңа сат, миңа сат дип, чтобы андары э, өстәп сатарга инде халыкка. Әйтә, давай миңа ике мәртәбә күбрәк бәягә сат дип әйтә. Миңа уже күбрәк бирделәр ди. Икенчесе әйтә, өч, өч мәртәбә күбрәк бирәм сиңа ди. Миңа уже күбрәк бирделәр ди. Тегеләр аптырый, кем сиңа күбрәк бирде ди. Миңа Аллаһ Тәгалә 700 обещать итте ди. Юл 700 дияне Аллаһ юлында э, бирә теге, садака иттереп. Менә алар менә шундый булганнар теге. Ягъни, э, ничек дип әйтәбез, алар бик нык аңлаганнар бу дөньяның мәгънәсен. Ул 700 диядәге булган акчаны бирә ала только шундый кеше, байлыкны име, кем нык э, шана теге дөньяга. Нык шана, то, что Аллаһ Тәгалә аңар э, әҗирләрен күп итеп бирәчәк. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху бик юмарт булган. Ул байлыкны бер дә жәлләмәгән инде. Бер вакыт э, Аларның сарык чалалар инде. Корбан чалалармы, сарык чалалар. И Гайша, аның хатыны инде тарата шушы сарыкны. И бер лопатка гына кала инде аның. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтте, безгә күпме калды ди. Бер лопатка калды, әсене тараттым ди. Юк, Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә. Безгә тегеләре калды ди, ә бу бер лопатка безгә безнеке түгел ди. Ни өчен тегесе садака булды? Садака өчен теге дөньяда Аллаһ Тәгалә аның әҗерләрен бирәчәк. Ә бу лопатка безгә булды, аның өчен әҗере юк ди. Менә э, теге, но бу безнең динебез әйтми, то, что бөтен э, байлыкны бетер дигән сүз. Моны бит инде хикмәт белән эшләнә. Шуның өчен аның өлешен генә чыгарасың. Кайбер кешеләр, мәсәлән, бар шундый кешеләр, гадәтләнгәннәр. Пенсия аламы или зарплата аламы, какой-то бер өлешен садака бирергә ай саен. Ну, небольшой, үзенә, үзенә максат куйган шулай итеп. Егерменнән бер өлешеме или уннан бер өлешеме анда какой-то кечкенә генә инде. И кешенең юмартлылыгы була алмый, пока үз-үзен э, шулай итеп э, күнектерми, тренировать итми үзен. Кеше ул э, нәфсе аның бар, ул саран. Но иң күп савабы кайчан була? Кайчан кеше бик саран, и шул вакытта саранлыгын җиңеп, чыгара. Өлешен инде. Менә ул вакытта күп савап була, савабы арта инде. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху теге бер вакыт йоклаганда, аны даже йокларга теге бик матрасы да бик булмаган инде. Йоклаганда даже баш астына таш куйган инде. Бер сахаба, ялгышмасам, Умар бин Хаттаб, даже җылап җибәрә бугай ул. Әйтә Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаху син бит кара ди, син бит нинди зур дәрәҗәле кеше, Аллаһ каршында бит, син бит пәйгамбәр. Кара ди, ничек патшалар яшиләр ди кругом. Теге алар байлыкка чумганнар ди. Ә син даже, как әйтә инде ул, то, что йокларга да менә мендәр дә юк. Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху әйтә, алар ди бу дөньяда ди, ә Аллаһ та безгә теге дөнья бирәчәк ди, иншаллаһ. Но бу хадисләр әйтелми, то, что теге без ертык белән йөрергә тиеш дип. Э, икенче хадислар бар, наоборот, теге бой кеше, ул тоже приветствоваться ителә, әгәр дә ул Аллаһ юлында э, сарыф итә икән акчасын инде. Менә он мин аны теге сезгә сөйләгәнем бар, аны Юсуф хәзрәте Дәүләтшин сөйләгәне бар. То, что татарларның да байлары булган, татарларның да байлары Аллаһ юлында сарыф иткәннәр. Менә Ахмат бай дип әйтәбез, аны сөйләгәне бар сезгә. 100 меч, 100 мәчет салган үзенең гомерендә. Ул революция хәтле яшәгән. И аның теге бер мәчете дә бар, менә Кунбашта салынган инде аның акчасы белән. Теге таш мәчете. 100 елдан артык инде анда. Ул сәүдәсен 5 сумнан башлый дип сөйли инде хәзрәт. 4 миллионга хәтле аның сәүдәсе, байлыгы җитә инде. Ягъни кайбер кешегә Аллаһ Тәгалә шундый сәләт бирә. Шушы сәләт аркылы ул байый. Теге сәүдә аркылы инде. Бу Аллаһ Тәгалә биргән сәләт инде. И шушы сәләтне ул Аллаһ юлында сарыф иткән. Ул үзенә үзенә чыгымнарны бик каты кырыс караган инде чыгымнарга. Ул даже пароходта барганда теге бизнес класста бармаган. Гади кешеләр белән барган инде. Ашаганда, дип әйтә, теге ресторанда ашамаган, үзе белән кулекта йөрткән аша ашавын. Хотя аны миллионнар позволять иткән. 4 миллион акча ул заманда бик күп акча булган. Ул заманда хәзрәт әйтә, зарплата, бер еллык зарплата фабрикада 10 сум. Бер ел, бер елга инде. Менә аның нинди бай булган. И ул мәчетләр салган. И ул хәзрәтләрне тоткан акча түләп. Әйтелгән әле теге э, ялкау хәзрәткә түләмәгән. То есть, әгәр дә эшләмәй икән, аңа түләмәгән. Тоже чыгымнарга бик теге каты караган инде. Аннары мәдрәсәләрне тоткан, шәкертләргә акча биргән, укытучыларга акча биргән, шифаханәләр салган. Аллаһ юлында. Хәзер кайда ул кабердә? Байлыгы кайда? Юк, аны таратып бетергәннәр инде. Каядыр аны нәсел, нәсел, наследство кала бит инде. Ә савабы аңар һаман да бара менә шушы теге мәчет аркылы инде. Шушы изгелекләр аркылы. Менә кеше шуның өчен теге кабергә карап нәтиҗә ясарга кирәк, без аны нәрсә әзерләдек инде 2 метр, 1 метрга инде. Менә бу без намаз турында хәзер иттек, әзрәк читкәрәк киттек, конечно. Но намаз турында әйтәкесе килә, то, что Аллаһ Тәгалә фарыз кылды 50 намаз элек, аннары 5-кә хәтле төшерде инде. И менә бу 5 вакыт намаз Аллаһ Тәгалә әйтә, йөкти иллә дә мәгәр кем намазын хушук белән укый. Хушук ул теге бирелеп укый инде. Мәгънәсенә төшенеп укый. Менә и шунча рекомендуется теге намаз укыганда Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин укыдык, пауза ясыйбыз. Уйлыйбыз, нәрсә турында укыдык. Ар-Рахмани Рахим, раз пауза ясыйбыз, нәрсә турында укыдык без, уйлыйбыз. Малик яумиддин, нәрсә турында укыдык без. Менә шулай. Аннары әйтәбез, иһдина сиратал мустаким дип әйтәбез, Аллаһтан дога сорыйбыз. Безне туры юлдан алып бар, һидәят безгә бир, тәүфик безгә бир. Көненә иң кимендән 17 мәртәбә фарызда килә ул. Әлхам сүрәсе. Аннары сөннәтләрне өстәсәк, 29 мәртәбә Аллаһтан сорыйбыз, иһдина сиратал мустаким. Витрны өстәсәк, 32 мәртәбә Аллаһтан сорыйбыз, иһдина сиратал мустаким, безне туры юлда алып бар. И менә бу, галимнәр әйтәләр, бу иң самый мухим дога. Иң зур дога менә бу. Иһдина сиратал мустаким шушы намазда. Аннан да зуррак дога юк. Без Аллаһтан сорыйбыз, Аллаһ Тәгалә безне шушы юлдан алып барсын. И шушы юл белән без үлгәннән соң это уже кабердә дә ләззәттә булачакбыз. И кыямәт көндә дә җомахка керәбез иншаллаһ. И дөньяда да без бәхетле булабыз шушы иһдина сиратал мустаким белән, туры юл белән белән. Как бер хәзрәт әйтмешли, теге э, обычно ведь инде теге бер-берсенә теләк телиләр бит инде, мин сиңа шуны, шуны телим, бәхетне телим дим инде анда. Буламы, туган көндә буламы, юбилейда буламы. Но кызганычка каршы күп кеше белми һәм аны теләкне теләми, мин сиңа туры юлны телим дип. Аллаһ юлын телим дип, мин сиңа һидәят телим дип, тәүфик телим дип. Менә бу иң зур бүләк Аллаһтан була инде. Кемне Аллаһ Тәгалә бастыра намазга, һидәятне бирә, әгәр дә без чын күңелдән, ихлас күңелдән намазга бастык, и безнең намазыбызны бик каты укысы килә. Без намазны ташлыйсы килми. Рәхәтләнеп укыйбыз намазны. Белегез, бу Аллаһтан килгән бер илһам. Э, вдохновление дип аталган урысча инде. Аны өчен без Аллаһка шөкер итәргә тиеш. Бу бик зур ниәмәт, әгәр дә без чын күңелдән намазны укыйбыз икән. И садака биргәндә дә нәкъ шулай. Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, кыямәт көне алдыннан шундый замана җитәр ди. Кеше ди зәкәткә ди, зәкәт бит инде ул теге байлар, мескеннәргә бирергә тиеш. Налогка караган кебек карарлар ди, или штрафка кебек. Кемнең штраф бирәсе килә? Беркем бирәсе килми бит. Кемнең налогны түлисе килә? Беркемнең түләсе килми. Ну, түлибез. Ә садаканы биргә алай карамаска кирәк дигән. Садаканы биргәндә без наоборот сөенеп бирергә тиеш. Потому что Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте, өстәге кул ди, который бирә, астагы кулдан ди, хәерлерәк ди. Бирүченең, бу бирүче бит инде хәерлерәк ди. И менә бу өстәге кул, который бирә, аның өчен кирәк икән ул күбрәк, чем теге алган кешегә караганда. То есть бирүче, бирүче бай кеше наоборот үз шулай итеп анарга тиеш. То, что ул на, үзе нуждается в этом. Үзе мохтаҗ бирүгә, чем теге э, кемгә бирәләр. Теге кемгә бирә, ул мохтаҗ бит. Ә бу мохтаҗ түгел дип үзен саный. Наоборот, бирүче мохтаҗ бирүгә, чем теге кеше. Потому что аны өчен ул Аллаһ каршында савабын ала. Без савапка мохтаҗ. Ул аның белән малы кимеми ди. Аллаһ та күп аятларда әйтә, бирегез, аның белән сезнең кимеми дип әйтә. Ә шайтан нәрсә дип әйтә? Бирмәгез, Мискин калырсыз, ди. То есть бер генә аят килә анда бугай, ялгышмасам, шайтан әйтә, бирмәгез, мискин булырсыз, ди. Аллаһ та әйтә, бирегез, ди, мискин булмассыз, ди. Но бит монда бирегә дигән сүз теге бөтен состояние бирә дигән сүз түгел бит, монда бит өлешен чыгару дигән сүз инде какой-то. Так, менә бу намаз буенча инде, име? Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху әйтте. Так. Эшләрнең иң биеге ислам, Аллаһка буйсыну, аның нигезе намаз. Һәм аның Аллаһка буйсынуның иң югары дәрәҗәсе Аллаһ юлында көрәшү дип килә. Аллаһ юлында көрәшү. Менә без ураза тотып Аллаһ юлында көрәшәбез. Үзебезнең нәфсе белән. Менә бу көрәшү дип атала инде. Менә безнең нәфсебез бар. Ул ярата ашарга, ул ярата эчәргә, ул шәһвәт тә аның бар. Ярата инде шәһвәтне. Ул ярата, ну, нәфес ярата инде күп әйберне. И поэтому ураза тоту, бер хәзрәт сорый инде, име? Менә сезгә сорау бирәм инде. Юсуф хәзрәт Дәүләтшин тоже сорау биргән шулай итеп. Ураза тотарга авырмы или җиңелме? Җиңел. Җиңелме? Җиңел. Шулаймы, җиңелме ураза тоту? Рамазан аенда җиңел, Әйе, җиңел дип әйттеләр ди хатыннар, хәзрәт әйтә. И мин сорау бирдем ди. Ә нишләп соң алайса көн саен ураза тотмыйсыз? Рамазаннан тыш җиңел булгач. Әйе. Ураза тотарга ди, хәзрәт әйтә, монда эшлисе юк бер нәрсә дә. Намаз укыганда анда бит хәрәкәт кылырга кирәк. Шулай бит. Садака биргән тоже, мәчет салганда тоже. Ә монда бер бер нәрсә юк, бер нәрсә ашамыйсың син. Просто наоборот эшләмәскә кирәк бер нәрсә дә. То есть имеется в виду ашамаска кирәк, эчмәскә кирәк кенә инде. Но бар аның авырлыгы бар. Ни өчен? Потому что безнең нәфес бар. Нәфес ашарга тели, нәфес күбрәк йокларга тели, э, шәһвәтне тели инде. А бу как раз тренировка була шәһвәтне. Без үзебезнең 30 көндә өйрәнәбез шушы шәһвәтне, шушы теләкләребезне, нәфесебезне кулга алабыз. И хуҗа булабыз үзебез нәфескә. Ә ураза булмаса, намаз булмаса, нәфес нәфес колына әйләнә кеше. Нәфес нәрсә әйтә, бар монда аракы эч дип, ул аракы эчә башлый, шуның өчен туктый алмый ул. Без, без беләбез бит инде нинди зыян китерә ул. Кемдер наркотикта туктый алмый, кемдер гайбәттән туктый алмый, кемдер, мәсәлән, э, күп ашарга ярата, кем күп йокларга ярата. Ә бу үзенең тәртибенә куя инде, сала менә шулай итеп. Шуның өчен аның хикмәтләре бик күп. Аның хикмәтләре бик күп, Аллаһ Тәгалә безгә аны бирде инде. И бу ураза тоту да бик зур нимәт бит инде ул. Ураза тоту да бик зур нимәт. Әлхәмдүлилләһ. Ул ничә минутта бүген? 51. Ага, әзрәк вакыт бар. Намаз уку да ул көрәш. Намаз уку да ул бер яктан җиңел түгел. Аны бит иртә белән торырга кирәк, э, йокы монда баса безнең йокы. Бу йокы тәмле бит инде ул вакытта. Самый тәмле йокы ул вакытта икән. Бер как раз вагаз искә төште, Рамил хәзрәт Юнус студентларга килгән дә исра бирә. Самый тәмле йокы нинди вакытта ди? И бер студент җавап бирде ди. Беренче парада дип әйтте ди. Ну, мәктәп, э, то есть университетта укыйлар бит инде. Монда беренче пара бар инде, димме? И шул вакытта самый йокы тәмле дип әйтә ди. Күрәсең, анда йокы киләдер инде ул вакытта. Но самый тәмле вакыты йокының именно э, иртәнге намаз вакытында. И бер хәзрәт сөйли инде, индийский йогалар да, китайский йогалармы, индийский йогалармы? Алар бит инде теге йогалар төрле хәрәкәтләр кылып ясыйлар бит инде, димме? Именно шул вакытта торып, үзенең йога ясый ди, хәрәкәтләр ясый икән ди. Ә безгә Аллаһ Тәгалә самый шул вакытта намаз укырга бирде ди. И шул вакытта да э, күктән озон төшә дип әйтә инде. Ул нинди матдә, мин аны белмим, хәзрәт сөйли инде. И ул озон шундый матдә икән, безнең тәнгә бик күп файда китерә торган. Ә без ул вакытта уянып, тәһарәтләр алып, хәрәкәтләр кылабыз, намаз укыйбыз. И даже мәчеткә киләбез. Тагын дополнительный хәрәкәтләр. Менә теге кемдер инде теге э, скандинавский ходьба белән шөгыльләнә. Йөриләр бит инде анда 3 километр, 5 километр йөриләр, шулай бит инде. Аллаһ Тәгалә безгә куйды менә скандинавский ходьба ир кешегә мәчеткә килеп 5 вакыт намазга. Җыела ул. Менә минем хотя бы ерак булмаса да 350 метр караган машинадан индеме? 5 вакыт намазга йөрсәм, 3 километр ярым җыела икән ул көненә. Ә кем 3 километр ярым йөри монда көн саен? Ә монда намазга килеп, син автоматически теге даже даже уйламыйсың ул турында. Монда синең аерым чыгарга каядыр кирәк, каядыр барырга кирәк, специально вакыт уңар выделять итәргә кирәк. Ә монда син автоматически киләсең, анда намаз укып китәсең, савабы да бар. Күпме изгелек эшләп китәсең, и күпме үзенә сәламәтлеккә файда килә инде. И шуның өчен Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху даже бер кеше сорады. Минем йортым ерак ди, мәчеттән ди, якынрак салсам буламы ди, күчерсәм. Юк ди, кая яшисең, шунда яшә ди. Потому что савабы күбрәк. Кемдер үрнәктә яши. Аннан 2 километр ярым примерно килеп чыга инде мәчеткә хәтле. Ну, смотря кайда, кайсы якта яши инде. Шахбаннан инде километр ярым килеп чыга. Марстан инде 1 километр бугаймы, 1 километр 200 бугай. Кайны кайчан бер караган 1 километр, 2 километр 200 килеп чыккан ул мәчеткә. Кайсыдыр, кайсысыр йорттан инде. Һәр адым барган саен мәчеткә бер савап, бер гөнаһ кими иншалла. Әгәр дә без беренче урынга куйсак савапны, кеше бәхетләрнең иң бәхетлесе шул була икән. Именно изгелектә бәхет ята икән. Изгелектә бәхет ята. Без бит инде акча эшләргә чыгып китәбез инеме эшкә. Анда безгә 40 мең түлиләрме анда или 20 мең түлиләрме ахырда инде. Әгәр дә без анда да ниятләсәк Аллаһ ризалыгы өчен, Аның өчен дә безгә савап бара икән. Потому что без бит чыгып китәбез, этот семьяны туйдырыр өчен инде, ашатыр өчен, балаларыбызны, хатыныбызны, үземне инде дип әйтәбез. Ул вакытта Аллаһ ризалыгы өчен чыгып китсәң, аның өчен дә савап языла иншалла. Аллаһ юлында бу саналасың дигән. Әгәр дә биш вакыт намазын вакытында укысаң инде әлбәттә. Аннары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаху Үләр алдыннан васыять итеп калдырган үләр алдыннан. Менә атасы үзенең улларына, мәсәлән, бер нәрсә васыять итеп калдыра икән, үлем алдыннан икән, име? Ул вакытта бит аны үтибез. Ул бик мөһим әйбер була. Ә ул намазга, намазга игътибар итегез дип Пәйгамбәр саллаллаху әйткән, намазга үләр алдыннан шундый васыять итеп калдырган. Менә шулай итеп васыять Абу Давуд бу риваятендә килә бу хадис. Вакыт ничәдә ул? Хәер, алайса, субханакалла бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.